рөхсәт итегез хисап тотарга бу 2 ел эшләгән өчен. Хөрмәтле Энгель Навапович, Геннадий Нурович, президиум, форум делегатлары һәм кунаклар. Татар яшьләре исәнмесез. Сезне барыгызны да яңадан Казанда күрүемә бик шатмын. 2 ел элек форум идарәсен, советны, безнең команданы һәм мине рәис итеп сайлап, безгә ышаныч белдергән идегез. Biz аны акларга һәм форум эшен нәтиҗәле алып барырга тырыштык. Хисап тотканчы шушы көннәрне генә узып киткән ураза гаетләр белән барыгызны да чын күңелдән котлыйм. Илебезгә иминлек, халкыбызга иманлы туры юл һәм якты киләчәк насыйп итсен иде. Әлеге чарада беренче форумда булган менә күрдегез, Минирапа да чыкты. Беренче форумнарны уздырган кешеләр дә бар. Шушы форумны аякка бастырып җитәкләгән рәисләр дә шушы залда. Арагызда беренче тапкыр форумда һәм хәтта беренче тапкыр Казанда булган кешеләр дә бар. Мин дә хәтерлим, 3нче форумга волонтер буларак сезнең белән беренче шушында таныштым. Димәк, форум 6нчы тапкыр уздырыла. Димәк, безгә 10 ел тулган. 10 ел элек татар яшьләре оешмалары Татарстаннан читтә бик аз иделәр. Мин хәтерлим, менә Җәлил чыкты сәхнәгә, ни өчен чыкты ул? Чөнки алар форумда, хәтерлим, 68 ел элек беренче тапкыр шушында Казанга килеп, бер-берсен күреп, төрле шәһәрләрдән. Шунда танышканнар иде. Шуннан бирле аларның илкүләм эшләп килүче оешмалары барлыкка килде. Араларда шундый кешеләр дә бар иде. Юк, миңа сезнең темалар кызык түгел, минем тыңлыйсым да килми, сезнең проблемалар миңа кызык та түгел дип әйткәннәре бар иде. Хәзер ул кешеләр зур татар оешмалары җитәкләй һәм зур гына татар чаралары уздыра. Менә шулай итеп форум, Казан, Татарстан, сез үзегез делегатлар, бер-берегезне илһамландырасыз, менә эшкә өндисез. Узган форумда, 5нче форумда кем булды, хәтерлидер, ул узды Татарстан Республикасы президенты катнашында, һәм ул әлбәттә шулай безнең эшкә илһам истәде. Шулай итеп, безне барыбызны да форум площадкасы берләштерә. Һәм ул үзенең төп миссиясын татар яшьләрен берләштерү өчен уңышлы башкара дип саныйм. 10 ел узганнан соң без дөньяда 100гә якын татар яшьләре оешмалары бар дип әйтә алабыз. Былтыр декабрь айында без форумның йомгаклау утырышын уздырган идек. Һәм шул вакытта, менә уйлап карасак, 10 ел уза. Ләкин без узган ел гына әле тулы составта җыела алдык советны ел ахырында. Йомгаклау ясадык, нәтиҗәләр ясадык һәм алга таба планнар кырдык. Форумның эшлекле командасы җыелды. Һәм чара буларак форум үз-үзен аклады. Ничен аклады дибез? Форум ул үзе чара буларак, менә шушы 3 көндә уза торган чара буларак җитди площадка. Хәзерге вакытта төрле төбәкләрдә дә шундый ук форумнар уза. Ульяновскта ялгышмасам 3нче тапкыр. Сибир төбәге яшьләрен Новосибирск шәһәр автономиясе 7нче тапкыр җыя. Былтыр Эстониядә 2нче тапкыр Европа татар яшьләре форумы узды. Литва татар яшьләре җыела һәр елны. Һәм Казакстанда республика күләм сабантуй узганда татар лидерлары җыела. Форум татар яшьләре резолюциялар, мөрәҗәгатьләр кабул итеп, татар халкының мәнфәгатьләрен якларга, хукукларын тормышка ашырырга өйрәнә торган җирлек. Аны шуңа оештырырга кирәктә. Шуңа күрә минем төп киңәш, без күп кенә форумнарда катнашабыз, ләкин ул еш кына ниндидер официаль рәсми чыгышлар белән генә чикләнә. Һәм официаль чыгышлардан соң кич белән концертлар белән. Ләкин аны алай дип кенә чикләнеп калырга кирәкми. Мәҗбүри рәвештә семинарлар, укулар, мастер-класслар оештырып, хукук яклауның заманча технологияларын өйрәнеп, остаханәләр оештырсыннар иде. Шунда гына ул татар яшьләренә килешле һәм заманасына туры килгән форум булачак. Монысы инде форумнар ничек булырга тиеш турындагы сүз. Ләкин кая гына уздырылса да безнең форумнар, иң актив татар яшьләре ул Идел төбәгендә. Идел төбәгендә безнең форум узмый бер каяда. Ничектер менә һәрбер шәһәр үзенчә яшәгән кебек. Шуңа күрә менә декабрь айында да шундый тәкъдим кертелде. Идел буенда күчеп йөри торган форум оештырга.
bir елны Ульяновск кабул итә, bir елны Ижевск кабул итә, bir елны башка шәһәр кабул итә. Риза булсагыз, без аны резолюциягә кертеп, Алла бирсә, оештырырга да исәп. Димәк, Идел буенда оештырсак, ул шундый тәҗрибә уртаклашу площадкасы булыр иде. Һәм тагын бер площадка безгә җитми. Ул Мәскәү шәһәрендә форум. Менә Аллага шөкер, 2 ел эчендә безнең Мәскәү татар яшьләре белән элемтәләр бик ныгыды. Очраклыгына түгел, менә минем сул якта Эмильдә президиумда утыра. 2 ел эчендә без алар белән бик ныклап аралаша башладык. Аларда бик күп проектлар, кайсы бирләре тормышка ашырыла, кайберсе проект булып кына кала. Ләкин әгәр дә тәкъдимнәр күп икән, проектлар күп икән, әйдәгез Мәскәү татар яшьләре форумы оештырып, аны шушындай яңа проектлар площадкасы итик. Шундый тәкъдим кертәм. Форум эшчәнлегенә килгәндә, аны мин үзем шартлы рәвештә 2 өлешкә бүләм. Бер өлеше ул рәсми өлеш, икенче өлеше ул төрле чаралар һәм проектлар. Рәсми өлешенә килгәндә, без шушы 2 ел эчендә форумны Татарстан оешмасы буларак теркәдек, счетыбызны ачтык, социаль шелтәрләрдә актив кына эшебезне алып барабыз. Спорт һәм яшьләр министрлыгы белән килешү төзедек, мәдәният министрлыгы белән һәм аеруча Татарстанның мәгариф һәм фән министрлыгы белән бик уңышлы һәм эффектив эшләдек. Һәр вакыт безнең эшкә игътибарлы булганнары өчен шушы министрлыкларга рәхмәтемне белдерәм. Һәм иң мөһим эшләребезнең берсе ул Казанда татар яшьләре форумының Казан бүлеген булдыру. Сез беләсез, безнең совет 47 кешедән тора. Алар 15 илдә яши, 20дән артык төбәктә яши. Шушындый состав белән оператив рәвештә ниндидер карарлар кабул итү, ниндидер эшләр башкару бик кыен. Шуңа күрә без ачтык Казан бүлеген. Безнең оешмага һәр вакыт булышып, ярдәм итеп, безнең актив булып йөргән яшьләр бар иде. Алар инде бер команда булып тупланды һәм күп кенә эшләрдә башкарды. Мин аны саныйм форумның иң уңышлы эшләрнең берсе дип. Моңа безнең күчмә утырышларны да өстәргә була. Инде әйтеп уздым, йомгаклау утырышларында. Димәк, форумның бер форматы ул күчмә утырышлар уздыру. Мин аларның һәрберсен санап китмим, һәрберсен аңлатып китмим, шулай гына әйтәсем килә. Татар яшьләре форумының географиясе соңгы 2 елда мондый булды. Европаны алсак, ул Таллин, Эстония, Рига, Латвиядә булдык. Азияга килсәк, күптән түгел генә Казакстанда Җаек шәһәрендә Казакстан һәм Татарстан Республикасы яшьләре һәм татар яшьләре активы бергә җыелдык. Стамбулда Төрки татар яшьләре форумында катнаштык. Традицион Себер төбәгендә без һәр вакыт аралашып торабыз. Төмән шәһәре яшьләре белән Новосибирск фестиваленә һәр вакыт үз вәкилләребезне җибәрәбез. Һәм күптән түгел генә федераль Сабантуй узганда Томскида Урал һәм Себер татар яшьләре белән очраштык. Идел буенда Ижау шәһәрендә очраштык. Ижау, Ульяновск шәһәрләре һәм инде Аллага шөкер Уфа шәһәрендә дә бик еш булабыз. Димәк, менә күрәсез, географиясе форумның киң. Ләкин юридик мәсьәләләргә килгәндә, форум Татарстанда гына теркәлгән. Шуңа күрә безнең тәкъдим форумны халык ара оешма буларак киләсе 2 елга теркәргә. Форумның икенче өлеше әйтеп уздым, ул проектлар. Чаралар дип әйтеп уздым. Барыгыз да беләсез, форумның эшләп килгән һәр елны уздырыла торган һәм татар яшьләре арасында иң популяр булган чара ул Мин татарча сөйләшәм акциясе. Ул 2 элементтан тора: шәһәр мәдәнияте һәм татар теленнән. Менә бу пленар утырышыннан соң сез секцияларга барачаксыз. Безнең Мин татарча сөйләшәм дигән секция бар. Анда шушы акция турында җентекләп, аның эчтәлеге турында сөйләячәкләр. Ул киң таралган, күп кенә шәһәрләр аны үзләрендә оештыра. Мәсәлән, Казакстанда 7 булатта оештырыла матур гына. Төмән шәһәре һәр елны оештырып килә. Ижау шәһәрендә беләм, бик уңышлы гына уза. Чаллы шәһәре безнең һәр вакытта да
bir дә Казаннан ким түгел итеп ясый ул акцияны. Шушы шәһәрләргә рәхмәт. Ләкин мин Татарча яшәм акциясына 2нче елга 10 ел тула. 10 ел. Минем тәкъдим без Россия Федерациясының зур 10 шәһәрендә шушы акцияны bir көндә, без аны уздырабыз 26 апрель көнне, bir көндә 10 зур шәһәрдә уздырырга тәкъдим итәм. Екатеринбург, Ижау, Ульян, Төмән, Мәскәү, Санкт-Петербург һәм башка шәһәрләр шушы акцияны уздыруга кушылыгыз, рәхим итегез. Әйдәгез бергәләп оештырыйк. Монда күп санлы Татарстан Республикасы районнары вәкилләре дә утыра. Без инде һәрбер районга менә Мәгариф министрлыгы аша шушы акцияны уздыру буенча хатлар юллыйбыз, ләкин ул җитәрлек түгел. Безнең бар шундый шәһәрләр, Түбән Кама кебек, Яшелүзән, Алабуга, Чаллы әйттем инде булай да уздыра. Шушы шәһәрләрдә дә менә Чаллыда ничек уздырыла, шушылай итеп хәрәкәткә кушылып, бу акцияны уздырсыннар иде. Димәк, икенче безнең зур гына проект. Былтыр без 2 ел инде без аны татар балалары өчен, мәктәп балалары өчен уздырабыз. Ул да булса татарда зур уены. Аны Иваново шәһәрендә, шулай ук Җаекта, Җаек белән Төмәнне һәр вакыт әйтеп узам. Аларга аеруча рәхмәт. Алар безнең һәрбер оештырган шараны отып алып, үзендә оештырырга 7 Булат шәһәре һәм Төмән шәһәре. Алар һәр вакыт безнең акцияларны, безнең шараларны күреп алып, үзләрендә оештырырга тырышалар. Менә татарда зур уена яңадан кайтабыз, име? Ул нәрсәгә юнәлгән? Һәрберебез үз төбәгендә яши һәм аларның татарлар белән бәйле тарихи урыннары бар. Ул бер. Икенчедән, сез нинди менә татарда зур уенының эштәлегендә җитди проблема күтәрелә. Безнең менә Татарстанга килгәндә бар 2 теллелек проблемалары. Илмә такталарын татарча язганда хаталы язалар. Шушы барлык әйберләрне барлар өчен без шушы уенны уздырабыз. Ләкин карагыз, идеясы җитди, формасы уен кебек. Бу ни өчен шулай эшләнә? Чөнки татар балалары, укучылары, без аларны өйрәтәбез шушындый гражданлык инициатива күрсәтергә. Шуңа күрә менә аның формасы җиңел, кызыклы. Bizim bütün ssenarilары бар, bütün маршрутлары бар. Башка шәһәрләрдә дә аны уздыралар. Рәхим итеп, bütün менә шушы материалларны кулланыгыз. Аның стилистикасыннан башлап, менә bütün эштәлегенә кадәр кулланыгыз. Без аны ачык доступта, интернетта куябыз. Кулланыгыз, оештырыгыз. Димәк, безнең эшчәнлекнең бер юнәлеше ул рухи тәрбия, дини юнәлеш. Яшен батырын түгел, безнең менә дини яшьләр бар. Алар күп кенә очракта милли эшләрдән читләшә. Һәм киресенчә, милли җанлы яшьләр ничектер безнең дини традициялардан читләшеп яши. Шуңа күрә без менә шушы 2 көчле шундый хәрәкәтне, 2 шундый пассионар яшьләрне берләштерер өчен 2 ел рәттән Корбан ашы уздырдык Татарстанда. 800-гә якын кеше җыелайды ул шараларга. Бик матур гына шара уза. Сез аларны барсында беләсез, интернетта күрәсез. Һәм инде менә былтыр без аны уздырдык. Быел уздырып өлгермәдек, бәлки аны ничек булса да башка формада оештырып өлгерербез. Былтыр без ифтар ашы оештырдык, ләкин Казанда түгел, читкә чыгып оештырдык. Кая оештырдык дисәгез, Уфа шәһәрендә 2 ел элек шулай ук без менә шушы команда белән килгәндә вәгъдә иткән идек. Безнең төп кимчелек Башкортстан белән эшләмәү дип. Без вәгъдә иттек Башкортстан белән эшли башларга. Һәм һәрбер безнең Казанда уздырыла торган шарага Башкортстаннан зур делегациялар киләләр иде. Ләкин кызганычка каршы без аларга бармый идек. Без аларга үпкәләп тә тора идек, ләкин уйладык та нәрсә үпкәләргә, әйдәгез менә шушындый ифтар ашы, шундый әхлакый, матур шара аша Башкортстан татар яшьләре белән бәйләнешне башлап җибәрик дидек. Башта җыелган иде. Без анда җибәрдек командировкада Гөлназ Бәдретдинне, безнең урынбасарны, ул анда оператив рәвештә бөтен мәсьәләләрне чиште. Сез дә шушы эштә катнаштыгыз, ничек итеп? Без интернетта мөрәҗәгать иттек, шушы ифтар ашын оештыруга акчалата ярдәм күрсәтергә.
Менә әйтәләр бит, оң кулың эшләгәндә сул кулың күрмәсен дип. Менә чынлап та шулай булды. Татар яшьләре безгә шушы чараны оештырып чыгарга һәм татар бизнесменнары ярдәм итте. Аларга зур рәхмәт. Башта без җыярга теләгән идек 40 кеше. Шуннан соң игътибар бу чара үсә барып 100 кеше җыйдык. Матур итеп оештырдык. Ни өчен мин аны бер сез әйтерсез. Без ифтарны ураза вакытында 30 тапкыр оештырабыз. Кайбер бар төбәкләр аларында 15-10 тапкыр ифтар ашлары оештыра. Ләкин бу ифтар ашы шунсы белән кызыклы. Башкортстан татар яшьләре белән бәйләнеш шушыннан китте безнең. Без анда ифтар ашында күрдек, кем реаль эшли, кем безгә ярдәм итәргә әзер, кем чынлап та ихлас эшли, кем менә шушы эшләрне оештырырга әзер, кемне татар яшьләре лидер итеп күрә, шуны күрдек һәм алар белән без эшне дәвам иттек. Шуннан соң булды, Уфадан килде балалар, җыеп алып килдек Татарстан лагерьларына. Шуннан соң biz Уфада яңадан җыелдык. Нәүрүз гүзәле алдыннан педагогика университетында татар яшьләре белән җыелдык. Мин татарча сөйләшәмгә бер төркем Уфа татар яшьләре, Уфаны түгел, гомумән Башкортстан татар яшьләре җыелып килде. Без аны өйрәттек, күрсәттек, ничек ул акцияны оештырабыз. Һәм инде өметләнәбез, 2нче елга да алар да безнең менә шушы минем тәкъдимгә кушылырлар. Һәм инде очраклы түгел, шушылай ук бу президиумда Башкортстан татар яшьләре лидерларының берсе Рамилә утыра. Шулай итеп, менә Башкортстан татар яшьләре, алар иң зур делегацияларның берсе. Мин сезгә мөрәҗәгать итәм. Безнең мәхәббәт сезгә карата көчле. Без сездән дә шундый ук мәхәббәт көтәбез. Һәм без сездән, сез бездән, киресенчә, сез бездән тиз генә котыла алмаячаксыз. Димәк, форумның тагын бер матур чарасы ул Печән базары дип атала. Беренче елны уздырганда без аны Тукайның искә алу чарасына 100 ел булды. Тукайның теге дөньяга китүенә, Абдулла Тукайның. Шуңа күрә без аны Тукай 100 дип атадык. Быел без аны Печән базары һәм менә Ялкын редакциясе белән без уңышлы гына эшләп киләбез. Аларның зур гына проекты бар, уку паркы. Менә шушы Печән базары һәм уку паркы ике зур проект бергә кушылды. Матур гына чара узды, сез аны шулай күрәсездер интернетта. Ул аның бар берничә элементы. Ярминкә, димәк, ниндидер милли кул эшләнмәләрен сату мөмкинлеге бар. Аны башка милләтләргә күрсәтү, таныту эше булай. Шуннан соң без анда әйтәләр бит, свободный микрофон, ирекле микрофон куябыз. Иҗади кешеләр, кем җырлый, кем шигырь сөйли, иҗади кешеләр үзләренең чыгышларын ясыйлар. Шуннан соң без анда төрле кызыклы чаралар үткәрәбез, лекциялар, менә уку паркы дип әйттек, ул татар китабын танытуга юнәлтелгән. Кызыклы элементлар бар. Инде хәзер сезнең вакытыгызны алып аларны сөйләп тормыйм. Шулай ук менә шушы хәрәкәткә кушылып, Печән базарларын үз регионнарыгызда да уздырсагыз иде. Рәхим итеп чакырыгыз безнең менә ул чара өчен. Мин атап киттем инде менә Гөлназ Бәдретдин, татар дозоры буенча Гөлсәрия Нәбиуллина безнең командадан, мин татарча сөйләшәм буенча Римма Бикмөхәммәтова, мин үзем. Чакырыгыз, без ул технологияларны рәхәтләнеп сезгә аңлатырбыз, күрсәтербез. Димәк, барлык чараларны да сөйләп китмим. Сез аларны күрә аласыз безнең рәсми сәхифәләрдә. Санап кына китәм, димәк, безгә кушылды шушы проектларга Татар университеты Open Air, ләкин инде без бер лекцияны үткәреп өлгердек анда. Алга таба да ул бер зур проектка әверелер дип өметләнәбез. Шуннан соң Хәтер көненә багышлап татарчалык татар зиратында өмә оештырдык. Автохәрәкәт, велохәрәкәтләр оештырдык һәм башкалар. Барлык чаралар турында да кабатлап әйтәм, интернетта бездән дә пленар утырыштан соң да секция проектлар мәктәбендә төгәлрәк сораулар биреп белешә аласыз. Шушы проектларны нәрсә берләштерә, шушыны гына әйтеп китәсем килә. Гадәттә безнең татар яшьләре ниндидер чара үткәргәндә һәр вакыт ниндидер бер бина эченә кирип, мәсәлән, һәрбер төбәктә бар мәдәният йортлары шулай бит. Шушы мәдәният йортлары эшләренә керәләр. Анда кешеләрне азапланып чакыралар. Кешеләр килми.
үзләре дә шушына күңелләре төшә. Ул чаралар килеп чыкмый, авыр оештырыла. Сезгә тәкъдимем шундый. Без яшьләрчә эшләргә тиеш. Урамда урын күп. Бөтен чараларыгызны менә әйтәләр чит илдә, open space дип. Димәк, ул диварлардан чыгыгыз. Совет вакытында безгә күрсәтелгән, менә шушы модель буенча гына чара үткәрегез дип күрсәтелгән әйберләрдән чыгып, шушы чараларыгызны урамнарда үткәрегез. Әгәр дә кешеләр күп итеп Бауман урамында йөри икән, димәк без үзебезнең чараларыбызны кая оештырырга тиеш? Бауман урамында. Әгәр дә Мәскәүдә күп кеше Тверской урамында икән, димәк ул чаралар кая үткәрергә тиеш? Дөрес, Тверская урамында. Менә без әйтәбез, татар телен без төрле бизнес процесслар белән ничектер бәйлибез. Менә безгә нәрсәдер сатырга телиләр икән, безне урамда да табалар, сәүдә үзәкләрендә дә табалар, интернетка, сәхифәгә дә реклама җибәрәләр һәм башкалар. Ә без татар телен, менә бәлки алай әйтергә дә ярамыйдыр, ләкин без бит татар телен һәм татар мәдәниятен шулай кешеләргә таратырга тырышабыз. Димәк, без дә шушы технологияларны кулланырга тиеш. Без дә менә кеше кая, шунда барырга тиеш. Менә ул чараларны оештырганда аларны да исәпкә алсагыз иде. Димәк, тагын бер менә Ренасюнышта әйтеп уздым. Без Татарстанда бик күп зур чаралар уза. Безнең беләсез инде иң зур чараларның берсе ул 2 ел элек узган Универсиада чарасы. Универсиада чарасына без бөтен дөньядан 200-гә якын татар активистлары җыйды. Алар Универсиаданың бөтен чараларында катнашып, шушы чараның, күркәм чараның күреп катнаштылар. Аны күреп кенә утырмадылар, хәтта күп кенә илләрнең командаларында татар спортчылары булды. Һәм безнең килгән делегатлар, безнең килгән активистлар алар өчен җан аттылар, Татарстан командалары өчен җан аттылар. Алдада безне зур спорт чаралары көтә. Су спорт төрләре чемпионаты һәм дөнья футбол чемпионаты. Универсиада вакытында менә милли бәйрәм Сабантуйны күрсәттеләр. Татар бистәсендә кичә булдыгыз. Аны да Сабантуй, аны да Универсиада узыр алдыннан гына төзекләндерделәр, ясап куйдылар. Шуннан соң Универсиада эшләгәндә аның сәхифәсе татар телендә алып барылды. Менә сез Универсиада алында яшисез. Анда бөтенләй бер өч телдә язылган. Инглиз телендә, рус телендә һәм татар телендә. Ләкин инде камиллектән шиге юк. Бу безнең шундый зур спорт чаралары, ул безнең милләтне, безнең телебезне, мәдәниятне таныту өчен бик яхшы форсат. Шуңа күрә алга таба нинди спорт чаралары бар, без аларны күзәтеп торыйк. Илмәләрне 2 телдә дә ясыйлар микән? Кимендә 2 телдә. Бүтән реклама әйберләрен, сәхифәләрен, гәҗитләрен, информацияны 2 телдә дә бирәләр микән? Без аларны күзәтеп, әгәр дә бирмәсәләр, киңәш биреп, үз фикеребезне белдереп торырга тиеш. Андый чаралар узганда, менә мин ничек күз алдына китерәм идеаль су спорт төрләре чемпионатын Татарстанда. Аның ачылышында инглиз, мәсәлән, Универсиадага килгәндә анда инглиз, француз һәм рус телләре рәсми телләр булды. Халык ара оешмалар бер кашанда төбәктә менә без монда җирле халык һәм безнең татар теле дәүләт теле бер кашанда андый җирле үзенчәлекләргә каршы килми. Шуңа күрә без шушы халык ара оешмаларга тәкъдим итәргә тиеш. Әйдәгез ачылышта да татар телендә алып барыйк. Француз, инглиз һәм рус теленнән татар теле киң түгел. Әйдәгез аны да шушы спорт чараларында кулланыйк. Рәхәт булыр инде бит. Универсиада ачылышын миллиард кеше карый һәм алып баручылар рус телендә алып баралар. Французча алып баралар, рус телендә алып баралар. Шул ук вакытта татарча да әйтсә, аннан Универсиадада башка чараларда бер дә ким булмаячак шулай узса. Киресенчә, башка милләтләрдә, башка илләр шушы чараны караган башка илләрдә киресенчә кызыксыну гына уятачак. Менә шушында киңәш. Тагын бер зур проект, ул Ренасюнш әйтеп китте, Татарстан югары уку йортларына татар оешмалары аша укырга керә. Мин аны турында чынтыклап сөйләп тормыйм. Ренасюнш аның бөтен
нечкәлекләрен, эшләрен сөйләп бирде. Ләкин минем шундый гына теләк, әйдәгез бу процессның тәртибен камилләштереп, әлеге эшне системага салып, кайсы төбәкләрдә нинди актив бар, кайсы төбәкләрдә нинди специалистлар бар, әйдәгез менә Татарстанга килеп, монда белем алып, кайсы бирләре монда калачагаларның Татарстанны күтәрергә, аның данын күтәрергә, калганнар китеп, үз җирлегендә татар оешмаларының активы булып китсеннәр иде. Менә әйдәгез шушы хәрәкәткә кушылыйк. Татар конгрессы моңарчы аны безгә эшләргә бирмейде, эшләргә бирми түгел, ул ничек әйтим инде, ышаныч зурайды безнең оешмага. Шуңа күрә быел ул эшне бөтен оештыру эшләрен без башкардык. Әйдәгез алга таба да без аны менә татар яшьләре оешмалары кушылып, күбрәк абитуриентлар китерик Татарстанга. Төгәлләп шуны әйтәсем килә, татар яшьләре форумы һәм аның советы, ул 15 ил һәм 20 Рәсәй төбәге вәкиле, һәр вакыт монда җыелган яшьләр оешмалары исеменнән дөньяда, илдә һәм Татарстанда булган иҗтимагый процессларга үзенең фикерен белдереп килде. Резолюциялар һәм мөрәҗәгатьләр кабул итте. Бу безнең бердәмлекнең күрсәткече. Алга таба да шулай эш итик, иҗтимагый процессларда активрак катнашыйк. Төгәлләп сүземне шуны гына әйтәсем килә. Менә без һәр вакыт берләшәбез дип әйтәбез. Әйдәгез татар яшьләрен берләштерик дип. Ләкин татарның кайсы гына өлкәсен алма, безнең анда ниндидер уртаклык табу кыен була. Мәсәлән, дингә мөнәсәбәткә килгәндә, кемдер принципиаль дөньяви тормыш алып бара, кемдер принципиаль дини тормыш алып бара. Без ничектер принципиаль шундый уртаклык юк ул эштә. Телгә килгәчтә, менә телгә булган мөнәсәбәт буенча, шулай ук безнең ниндидер айырмалы әйберләр бар. Тарихка килгәндә, анда тагын да күбрәк фикерләр, шулай бит. Кемдер бер яклы тарих, кемдер башка тарихны яклый. Ләкин безне монда утырган татар яшьләре нәрсә берләштерә соң? Минемчә, безне барыбызны да дәүләтчелек идеясе берләштерә. Дәүләтчелек идеясының бер формасы ул Татарстан Республикасы. Шуңа күрә сез, татар яшьләре, Татарстан Республикасының уңышларына шатланып, әгәр дә аның киресенчә уңышсызлыклары була икән, аны кире борып, уңышка әйләндерергә тырышырга тиеш. Яшәсен Татарстан Республикасы. Рәхмәт.